Ранним утром в пятницу в малом зале заседания администрации района собрались семеро трудолюбивых ребят, механизаторы, водители из разных сельскохозяйственных предприятий района. Встретились они по очень радостной причине. Глава района Ильдар Мустафин вручил им свидетельство на получение субсидий на улучшение жилищных условий. Это стало возможным благодаря государственной программе «Комплексное развитие сельских территорий Республики Башкортостан». Барыгыз да Илешнекеләр, барыгызны да без сезне хөрмәт итәбез, яратабыз, теләйбез салуыгызны. Уңышлы итеп салып бетерегез. Монда бик әз суммалар түгел, суммалар безнең иң түбәне миллион ике йөздән башлап 2 миллион 400гә тиклем. Әз суммалар түгел бүгенге көнне. Хөкүмәткә рәхмәт. Рөхсәт итегез, сезгә министр исеменнән, авыл хуҗалыгы министры исеменнән, Фәйзрахманов Илшат Илдусович исеменнән, республиканың хөкүмәте җитәкчесе Назаров Андрей Геннадьевич исеменнән шушы сертификатларны кулыгызга тапшырып китергән. Уңышлар сезгә, саулык, сәламәтлек. Шулай ук Казаханов Филюс Фаварисовичны чакырып идем. Уңышлар сезгә, рәхмәт. Шулай ук Хазиев Алмаз Финусовичны чакырып идем. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Юсупов Азамат Ринатовичны чакырыр идем. Уңышлар. Рәхмәт. Таймасов Гаяз Талгатович. Игелеген күрегез. Рәхмәт. Ханов Нафис Фанилович. Уңышлар сезгә. Шулай ук Мухетдинов Риф Рависовичның представителен чакырам. Тапшырып үтәрсез, җиткерерсез. Обязательно. Уңышлар теләйек. Счастливыми обладателями жилищных сертификатов стали работники Илишевского филиала МТС «Центральная», кооперативов имени 22-го партсъезда и имени Максима Горького, общества «Колос», крестьянско-фермерского хозяйства Решата Зарипова. Большинство из них являются многодетными отцами. Все семеро планируют направить полученные средства на строительство нового дома. На сегодняшний день очень большое событие для моей семьи. Мы получили сертификат на строительство дома. Алла Александровна, надеюсь, закончим. У меня трое детей. Очень рады. Большое спасибо нашему руководству за такую помощь на сегодняшний день. Просто так построить дом очень тяжело. Хотя все для этого есть, но очень большую благодарность хочу выразить руководству нашего района.